Бисмилля, алхамдулилля. Ассалату вассаламу аля расулилля. Біздің екі дәріс жәннат бұл, дейме? Ой, көп кетті. Екі дәріс жаханнам керек. Ярар, қиямет дәріслерін давам етеміз, ахирет дәріслері. Біз сіздің білән жаханнам темасында кірген едік. Жаханнам әхіллерінің қалған жинаятлары, гынахлары. Яғни, нинди гынахлар үшін кішілер жаханнамға кірә деген сұрауны қойдық. Һәм, әлбәттә, инде қабатлау буларак айтасым келе, иң бірінші шаратта бу инде иң Аллаһ Тәгалә каршында иң зур җинаят һәм җәһәннәмгә керүчеләр инде менә шушы җинаят сәбәпле анда керәләр һәм мәңге калалар, ул инде күфрлек. Күфрлек кашан кеше хаклыкны юк дип әйтә, яки хаклыкны күңеле белән таныса да хаклыкка каршы чыга, ничек иттереп күфрлек кылды шайтан. Аллаһ Тәгаләгә каршы чыкты, шулай бит аның әмренә буйсынмады. Ничек итеп Аллаһ Тәгаләгә каршы чыкты Фиргавун, Намруд һәм Карун. Алар инде Куръани Кәримдә мисаллары бар. Шулай бит кемдә нинди күфрлек булды, кем ничек итеп җәһәннәмгә җибәрелде. Шуңа күрә күфрлек, Алла сакласын, менә бу бәла безнең халыкта бар. Чөнки безнең теге ничек диләр әле, татар хатыны ниләр генә күрми диме? Шуңа күрә татар халкы инде ул аның сынавы булган, шулай бит инде. Һәм ул сынаулар арасында ниндидер дөньяви ачлыкмы, сугышмы, ул гына түгел. Ул гына түгел, аның шул ачлыгы да, сугышы да минемчә ул былай гына килмәгән инде. Ул нәрсәнеңдер нәтиҗәсе булып килгән. Шуңа күрә иң зур шушы бәлаләрнең берсе, иң зур бәла бу безнең халкыбызга килгән. Хәтта аның корбаннары сугыш корбаннарыннан да күбрәк булырга мөмкин, ул күфрлек. Күфрлек, ягъни корбан дигән сүз монда дөньяда халак булу, үтерелү түгел, ахиретне югалту. Чөнки бер бәла дөньяны югалту, икенче бәла ахиретне югалту. Шулай бит? Дөньяны югалтуга карый ахиретне югалту күпкә зуррак. Күпкә зуррак хәсрәт. Аны инде мин кайсыдыр тәфсирләрдә күргәнем бар, ләкин ул хадис түгел. Хадис түгел, шуңа күрә мин аны менә дәлил дип әйтә алмыйм. Ләкин шундый гыйбрәтле нәрсә бар, ничек Якуб алейхиссалам улын югалткач, Йосыфны беләбез инде бик каты елап, күзе сукрайды. Шулай бит? Күзе сукрайды, аннан соң беләбез инде Йосыф аңа үзенең күлмәген җибәрде, күлмәген каплагач күзе ачылды. Шулай бит? Ул беләсез ул кыйссаны, ансы дөрес кыйсса, ул хадис аятта бар, сүрәдә бар. Ләкин монда бер нәрсә бар, тәфсирдә килә инде ничек итеп Якуб белән Йосыф күрешкәч яңадан. Улы сорады инде әтисеннән. Әтием, икесе дә пәйгамбәр. Икесе дә пәйгамбәр. Шулай бит инде. Әтием ди, ник шул кадәр еладың ди? Син бит инде пәйгамбәр кеше. Ягъни бу дөньяда югалтсам да, мине бит әле кыямәттә табыр идең әле, җәннәттә табыр идең әле дип шулай әтисенә насихат кыла инде. Һәм шунда инде әтисе әйтә, улым ди, мин сине ди дөньяда югалтып, ахиретта табырмын әле дип, аны белмәгәнгә еламадым ди. Мин еладым ди, мин сине бу дөньяда югалтып ди, сиңа әти тәрбиясе эләкмәстә, мин сине аннан ахиретта югалтырмын дип ди. Аңлашылдымы? Ягъни бу кыйсса бәлки дөрес тә түгелдер. Әйтә алмыйм, мин аның дәлилен тапканым юк, әмма хикмәт бар. Аңладыгыз нәрсә әйтәс килгәнне? Ягъни мин еладым ди, дөньяда югалттым дип түгел. Мин еладым ди, кичкенә яшь егетне дөньяда югалтам да, тиешле тәрбия, иман, дин тәрбиясе бирә алмыйм да, ул ялгыш юлдан китәчәк тә, кыямәттә югалтачакмын. Ягъни ул җәннәткә кайтмаячак, кая җәһәннәмгә китер дип шуңа еладым ди. Менә шуңа күрә күфрлек безнең халыкта ул керде, ул атеизм рәвешендә булсынмы, Аллаһ Тәгалә юк, кыямәт юк, аның Коръән
дөрес түгел, бу әйберләр бик каты кирде безнең халыкка, һәм әле бүген дә без аннан чыга алмыйбыз. Ни өчен бүген яшь кешене күп вакытта дингә өндәү күпкә җиңелрәк, ниндидер өлкән кешегә карый. Чөнки өлкән кешегә агу кергән. Аңа бик күп агу кергән. Ничә еллар аңа керткәннәр шуны. Шуңа күрә Алла сакласын, без инде бик күп кешеләрне Аллага тапшырдык инде. Әйе, теге дөньяга озаттык, Аллаһ үзе нишләтер инде. Шуңа күрә Раббым үзе кичерсен, шушы авыр вакыт кемгәдер өметләник, хакыйкать ирешмәгәндер, ул кыямәт көнендә акланырга тырышыр дип өметләник, иншалла, сынауны үтәр дип. Әмма беркемне дә без җәһәннәмгә җибәрәсебез килми, әмма ләкин кафирлектә үлгән аңа җәннәт булмый. Алла сакласын. Алла сакласын. Шуңа күрә кешеләрне вагазлаганда, минемчә, бүген ул бөтенләй намазга, гыйбадәткә, мәчет юлына басарга өлгермәсә дә, әгәр дә без аның күңелендәге Аллаһка булган мөнәсәбәтен үзгәртә алсак, минемчә, бу да бик зур җиңү була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһның сүзен китерде. Ана инда занни би, ана инда занни абди би, фальязунну би ма ша. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтте хадис кудсида? Бәндәм минем турында ничек уйласа, мин аңа шулай булырмын диде. Шуңа күрә ничек тели шулай уйласын ди. Аллаһка бер нәрсә үзгәрәме? Бөтен дөнья күфрлектә булса да, Аллаһның байлыгы кимиме? Аллаһның көче, куәте кимиме? Аллаһның дәрәҗәсе кимиме? Юк. Кимми. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Ничек тели шулай уйласын ди. Пускай думает обо мне как хочет ди. Ләкин ул ничек уйласа, мин шулай булам. Аллаһны рәхимле дип яшәсә, шәт Аллаһның рәхмәтенә ирешер. Юк, Аллаһ ул залим, ник Аллаһ менә булай иткән, ник Аллаһ булай иткән, менә ул шулай итәчәк аны дагын. Чөнки ул Аллаһны залим дип уйлый. Менә шуңа күрә кафирлек ул бик зур проблема. Бик зур проблема, моның белән көрәшергә кирәк. Һәм инде без сезнең белән кафирлекнең үлчәүдә башка кафирлек булмаган гынахлар белән нинди айырмасын аңлаттык. Шулай бит? Әгәр дә кешедә иман була икән, кафирлек булмаса, ул хәтта ачыктан ачык харам эшләргә керсә дә өмет бар. Өмет бар нәрсә? Ул Аллаһ кичерер дә аны, ул җәннәткә чыгыр. Йөрәгендә гәршиш бөртеге кадәр дип килә иман. Йөрәгендә бодай бөртеге, арпа бөртеге дип килә, тузан бөртеге дип килә. Шулай бит? Булай икән иманы, аның өмете бар. Аллаһ аны кичерер дә җәннәткә чыгарыр. Кемнәр алалар? Җәһәннәмиләр. Шулай бит инде? Теге дәрестә сораган идем. Алга таба аннан айырым без китердек инде, шулай бит, кемдер кафирлек кыла Коръәнгә, кемдер кафирлек кыла кыямәт көненә, кемдер кафирлек кыла тәкъдиргә. Булар бөтенесе кафирлек. Аллаһка мин ышанам, ләкин тәкъдир юк. Белә торып кешене әйтә икән, ул Аллаһка ышанудан файда калмый. Аллаһка мин ышанам, әмма кыямәт көне юк. Ул инде Аллаһның динен инкар итә. Аллаһның бөтен пәйгамбәрләрен инкар итә. Аллаһның бөтен китапларын инкар итүче була. Чөнки һәрбер пәйгамбәр кыямәт турында сөйләде. Һәрбер пәйгамбәр җәннәтне сөйләде. Һәрбер пәйгамбәр җәһәннәмне сөйләде. Шуңа күрә бу да кафирлек. Булай Алла сакласын, һәм мин бу сүзләрне сөйлим кемнәргәдер әмер чыгарып утырга түгел, хөкем чыгарып. Син кафир икән, хәзрәт әйтте. Юк, ул түгел, сакланыр өчен. Без бер кемне дә кафирлеккә чыгаручы булырга тиеш түгел. Алла сакласын. Әмма кешене кисәтергә, кешегә тырышырга кирәк, аңлатырга. Аңлатырга тырышырга кирәк. Ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям абыйсы Әбу Талиб янында елап утырды. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям белде, бу соңгы мизгелләр иде аның. Әгәр дә абыйсы шул хәлдә үлсә, бетте. Ул мәңгелек җәһәннәмдә. Шулай бит? Ләкин шул ахыр мизгелләрдә абыйсының күңелен Аллаһ ачып, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сәбәпче булып, әгәр дә ул иманга килә икән, шаһадат кәлимәсен генә әйтеп үлсә дә, иншалла Пәйгамбәрбез аңа шафагать кылыр иде, җәннәт сорар иде, ләкин булмады. Шулай бит? Кафирлектә үлде. Менә шуңа күрә Алла сакласын, бу бик куркыныч әйбер кешеләргә әйткәнемчә, бүген инде вакыт калмаса да, менә әле кичәме яздылар миңа сорау инде, әниләре үлем түшәгендә иман китертә алмыйлар инде. Ул инде татар кешесе түгел.
Татар кеше түгел, балалар инде намазга баскан, үзе инде марҗа түтәе. Инде бик каты сорыйлар, ялыналар, чөнки бер әйбер хәл итә. Шәһадәт кәлимәсен чын күңелдән әйтә икән, булды мөселман зиратына җиназа, кәфенлек һәм көн 5 намаз сайын дуа. Шулаймы? 5 намаз сайын рәхәтләнеп сорыйлар: "Я Раббым, әниемне җәннәткә керт" дип. Шәһадәтен әйтми икән, бетте. Бер мәсхәбтә дә, бер әһле сунна вәл җамаға гакыйдасында да, анда кем үзен матруди дип әйтсә дә юк, ашгари дип әйтсә дә юк, анда сәләфи дип әйтсә дә, башкасын кем генә әйтсә дә юк. Бер мәсхәбтә кабул итми. Нәрсә? Күфрлектә үләйкән, ягъни мөселман булмаган килеш үләйкән, бетте, дуа кылып булмый. Аллаһ Таала тыйды. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бик каты дуа кыласы килде Абу Талибкә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең истигъфар кыласы килде мунафикларга. Күңеле рәхимле иде. Ләкин Аллаһ нәрсә диде? 70 мәртәбә кылсаң да юк диде. Аллаһ аларны кичермәй диде. Шуңа күрә кеше күфрлектә үлде икән, ул ишекне ябып китә. Ачмаслык итеп ябып китә, бетте. Аңа садака бирергә ярамый, аңа рухына Коръан укырга ярамый, корбан чалырга ярамый, хаҗ гомрә кылырга ярамый, хәтта кулын күтәреп дуада кылырга ярамый. Бетте. Ул бөтен ишекне ябып китә. Менә шуңа күрә бик нык тырышырга кирәк ишекне ачык калдырга, форточканы ачык калдырга. Ни өчен? Чөнки өмет бар. Бармы өмет? Бар. Я Раббым, авыр вакыт булды, авыр җәмгыять булды. Аллаһ Таала бит белүче, һәрбер нәрсәне күрүче. Шулай бит инде. Шуңа күрә сорага була. Инде сорага була, әмма ябып китә икән булмый. Менә шуңа күрә ул бит инде без беләбез, күп кенә сахабаларның да хәле шундый булды. Әтиәниләре күфрлектә китте. Шулаймы? Күфрлектә китте. Шуңа менә бу куркыныч. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе сорады, Бухаридамы килә хадис: "Я Раббым, әнием өчен дуа кылсам буламы?" дип. Шулай бит. Аллаһ рөхсәт итмәгәч, нәрсә? Каберенә барсам буламы диде. Һәм инде сахабалар әйтәләр, без пәйгамбәрбезнең артыннан ияреп бардык, әнисенең каберенә ди, ул кабер янында җылап утырды ди. Елап утырды ди, без аны күреп еладык ди. Шуңа күрә закон бөтен кешегә дә бер. Шуңа күрә тырышырга кирәк. Кеше үлеменә якыная. Һаман үзен әле мин коммунист бири икән, мин Аллаһка ышанмыйм дип бири икән, сөйләшергә кирәк. Белмим, ялынырга кирәк. Кем әйтмешли, аягыннан үбәсеңме, нәрсә эшлисеңме, ләкин тырышырга кирәк. Аллаһны танып үлсен. Шәһадәтен әйтеп үлсен. Всё, синең кулыңда нәрсә? Синең кулыңда зур көч, истигъфар, дуа, Коръан, бөтенесен эшли аласың иншалла. Юк икән, юк. Алга таба дини вазифаларны үтәмәү. Ягъни кемдер әйтергә мөмкин: "Мин Аллаһка ышандым, мин Аллаһка инандым", әмма ләкин Аллаһның әмерләренә нәрсә? Буйсынырга теләми. Монда инде сүз бара, шулай ук Аллаһ Тәгаләнең фарызларын фарыз дип таныды, харамнарын харам дип таныды, әмма ләкин Аллаһның кайбер әмерләрен үтәмәде. Аллаһның кайбер тыюларыннан тыелмады. Әлбәттә, без инде Ханафи мәзһәбендә әйтәбез, безнең акыйдабыз инде шулай. Без әйтәбез, кем күңел белән ышанды, кем ышануын теле белән игълан итте, ул безнең өчен мөселман. Ниндидер дини вазифаларын үтәмәсә дә, харамнарга кирсә дә, харамлыгын танып, без аны күфрлеккә чыгармыйбыз. Бигрәк тә, мәсәлән, бүген дә гарәп галимнәре бар, Сәгуд Гарәбстанында, Мисырда яшәүчеләр, башка гарәп илләрендә, алар мәсәлән әйтә, намаз укымадан икән кафир ди. Бәлки мин аны уйлаганым бар. Мәсәлән, нигә безнең якта менә намаз укымаучыны күфрлеккә чыгармыйлар, мәсәлән, гарәп илләрендә чыгаралар? Ул күрәсең Аллаһның бер хикмәтедер ул. Чөнки бүген кайбер гарәп илләрендә чыннан да намаз укымасаң да мөселман син дип әйтсәң, бәлки бу күп кенә яшьләрнең, күп кенә бу минем күзәтү. Мин ялгышырга да мөмкин, бу теге китап сүзе дип уйлый күрмәгез. Бүген куркытып тормасаң, намазларын ташларга мөмкиннәр.
Мәсәлән, мин үземнең гарәпләр белән сөйләшкәнем бар, хаҗ кылганда, гомрә кылганда, гарәп әмирлеге Эмиратка баргач сөйләшкәнем бар. Имамнар белән сөйләшеп утырам намаздан соң, аларны халәтен белергә. Шуңа күрә кайбер җирләрдә галимнәре әйтә икән, намаз укымасаң да кафир дип, булар куркып калалар да бар укыйлар. Барыбер укый намазын. Куркып булса да укый. Һәм укуы хәерле, шулай бит инде. Хәтта беләбез, Аллаһ һидаяткә күндерүче. Бездә менә монда бит инде без күрәбез, без бүген шундый халәттә, без бүген дингә киләбез генә әле. Без кайтабыз динебезгә. Безнең күп кеше шушы күфрлектән арынып, чыгып, мәчет юлына, дин юлына басырга тели. Әгәр дә без монда ишекне ябып куйсак, мәсәлән, син намаз укымагач, юк, син кафир. Булды, синең кылган дугаң кабул булмый, биргән садакаң кабул булмый, никах кирәкми. Шулай булып чыга бит инде. Намаз укучыга, укымаучыга никахта укыйсы түгел. Барыгыз, рәхәтләнеп анда кем әйтмешли. Әбиләр әйтмешли, шукыны бетегез, зина кылыгыз, барыгыз, бер сезгә барыбер җәһәннәмдә янасыгыз бар инде дип әйтеп булмый, шулай бит. Ул дөрес түгел. Шуңа күрә без кешегә әйтәбез, син барыбер мөселман. Соң бит әйтә, мин намаз укыганым юк бит. Юк, син бит Аллаһка ышанасың. Синең хәтта була вакыт шундый берәү әйтә, мин белмим ди, кем ди. Минем әнием ди христиан ди, әтием мөселман ди. Син мөселман. Ничек инде мөселман? Мин бит әнием. Юк, син бит әтиең, менә әтиең бит, син бит әти каны. Син бит әтиеңә шагансың дип. Менә шулай иттереп кешегә аңлатасың, ул мөселман дип. Аны чөнки мөселман итәсе килә. Юк, энекәш. Син кафир икән. Булай җайлы. Ләкин без бит тырышырга тиеш кешеләрне җәннәтле итәргә. Без бит кешеләрне исламнан чыгарырга тырышырга тиеш түгел. Менә шуңа күрә монда бик хикмәтле булырга кирәк. Һәм инде әлбәттә, әгәр дә кеше инде Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген таный икән, әгәр дә кыямәтне, җәннәтне, җәһәннәмне таный, хәләлне хәләл, харамны харам, фарызны фарыз дип әйтә икән, ниндидер гамәлләрне кылмау сәбәпле без аны әлбәттә күферлеккә чыгара алмыйбыз. Әмма ләкин без аңлатырга тиешбез, барыбер дин ул ышану гына түгел. Дин синең калбиңдә булган ышануың, ул чагылырга тиеш. Аның җимеше булырга тиеш. Җимеше аның изге гамәл. Шулай бит, гамәлсез булмый. Мин ашадым дип кенә ашамыйчы булмый. Тамак туймый. Булды, мин ашадым. Булды, тамак туйды. Кикереп җибәрде шунда. Все булды. Нормально. Кайфлар күтәрелде, хәл керде. Алай булмый бит инде. Шуңа күрә күп кеше еллар буе үзен юатып йөри. Шулай бит инде. Алга китеш юк. Изге гамәл юк. Намаз укыйсы килмей. Ураза тотасы килмей. Малы бар, закат бирәсе килмей. Исламның бу бит мәҗбүри булган баганалары. Шулай бит, баганалары. Ул бит инде менә, мәсәлән, әтиәни хакы. Ул әйтәм, юк, миңа әтиәни хакы кирәкми ди. Ул әйтә, мин яхшы ди, мин әтиәниемне хөрмәт итәм, рәхмәт әнием, син мине үстердең, все, давай, үзеңчә яшә инде ди. Алай булмый. Ул бит син үлгәнче синең өстеңдә әтиәниең хакы тора. Шулай бит инде. Шуның кебек, ул әтиәни шул ук исламның бер баганасы, бишкә кермәсә дә. Ул фарыз. Аллаһ Тәгалә ничә аятта әйтте аның фарызлыгын. Шуның кебек гамәлсез булмый. Һәм бер генә бер пәйгамбәр дә җир өстенә килмәде. Аллаһның китабын тотып, ышаныгыз да бөтенегез иҗмахта буласыз дип. Без кайбер фарызларны үтәмәүчеләрне һәм кайбер харамнарга керүчеләрне күферлеккә чыгармасак та, без әйтмибез. Күңелең белән ышансаң шул җитте дип. Дин ул гамәл. Дин синең гамәлеңдә булырга тиеш. Хатын иренә карап, мин сине яратам дип, ирен карамый, хөрмәт итми, итагать кылмый, ризыгын әзерләмей, бар үзеңчә яшә, аның ник кирәк соң яратуы? Яки ир матурым, син шул кадәр яратам инде, семьясын карамый, тәэмин итми, ашатмый, ишертмий, хезмәт итми гаиләсенә, ник кирәк синең миңа яратуың дип әйтергә мөмкин. Шулай бит инде. Шуңа күрә гамәл кирәк. Намазсыз бер кашанда җир өстенә бер диндә килмәде. Намазсыз бер шәригатьтә килмәде. Бер генә бер пәйгамбәрдә килеп, җәмәгать намаз укымасагыз да була дип әйтмәде. Хәзер әйтәләр, менә евро ислам, какой-то яңа, ниндидер яңа
уйланып чыгарылган, бидгат булган кайбер гакыйдалар, кайбер игътикад әһелләре үзләрен инде алар ниндидер галим дип әйтәселәре килә, алар әйтергә мөмкин, ләкин Аллаһның динендә бер генә бер пәйгамбәр дә алай әйтмәде. Нух пәйгамбәр килеп, намаз укымасагыз да була җәмәгать димәде. Муса алейхиссалам килеп, бер кемгә дә намаз укымасагыз да барыбер җәннәткә керәчәксез, бер шылмагыз ул кадәр димәде. Ибраһим пәйгамбәр дә килеп әйтмәде. Гайса пәйгамбәр дә җәмәгать намаз укымасагыз да нормально әйтмәде алай дип. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә алай әйтмәде. Һәрберсе әйтте, намазсыз дин юк диде. Кем намазны җимерә, ул динне җимерә диде. Намаз динне саклый диде. Шуңа күрә намаздан куркырга кирәкми, намазсызлыктан куркырга кирәк. Шуңа күрә кешеләрне без намазга чакырабыз. Иманнан соң беренче чиратта нәрсә килә? Шәһадәт кәлимәсеннән соң беренче чиратта намаз килә. Хәтта кеше ниндидер гынахлардан арынып бетмәсә дә, хәтта кешенең әле ниндидер проблемалары калса да, барыбер әйтәбез, нәрсә? Намаз укы дибез. Бездән дә сорыйлар. Менә намазга басасы килә. Машалла. Әйдә, менә сиңа китап, әйдә сиңа өйрәтәбез намазны, давай намаз укый башла. Хәзрәт, менә булмый бит әле. Нәрсә булмый? Кай вакыт инде шулай? Туган көнгә чакыралар. Әйтәм, ярар, дальше. Инде анда инде барыбер 200 грамм булмаса да 150 грамм тотасың бит инде. Харам, сүздә юк. Ләкин намаз укымау арак эчүдән дә зур харам. Кайсы зуррак гынах, намаз укымаумы, әллә арак эчүме? Шуңа күрә әйтәсең, әйдә син намазга кил. Кил намазга. Мәсәлән, кемдер әйтә, хәзрәт, ярар инде, әкрен генә намазларны укый башлармын. Ни бит инде? Тегендә сулга барып килмеши булмый бит инде. Кайда сулга әйтәм? Любовницасы бар инде аның. Шунда берәүме, икәүме? Мин әйтәм, бар димим инде, әлбәттә. Кешене зинага ярамый чакырга, ул зур гынах, ләкин мин әйтәм, син намазың уку әле. Әйдә укый башла намазың. Чөнки ул бит кешенең ширгә каршы торыр өчен нәрсә кирәк? Иммунитет кирәк. Иман кирәк. Аллаһ Таала Кур'анда нәрсә диде? Инна салата танха анил фахшаи вал мункар диде. Дөреслектә намаз укучыны гынахлы бузык эшләрдән тыя диде. Шуңа күрә нәрсә, кешене без чакырга тиешбез бу гыйбадәткә. Бик күп хатын кысырау бирә. Хәзрәт, менә әзер мин намаз укырга. Җаулык бәйләп булмый әле. Мин әйтмим берсенә дә намаз укыма, нәрсәле җаулык бәйләмәсәгез дә җмахта сез борчылмагыз дип әйткәнем юк, чөнки яулыксыз йөрү харам. Хатын кызга харам. Аллаһ харам кылган әйберне мин халал дисәм, бу күфрлек була, Аллаһ сакласын. Ләкин мин нәрсә дим? Намазлыгың, ниеңне сумышкаңа салып куй яулыгыңа. Күлмәгеңне салып куй пакетыңа, кабинетыңда торсын. Укытучыга әйтәм, классыңда, шкафыңда торсын. Тәнәфис булдымы? Бер ял вакыты булдымы? Намаз вакыты кирдеме? Яулыгыңны яп, күлмәгеңне киде, намазлыгыңны җәеп, намазыңны укы. Чөнки үлчәүгә салабыз. Яулыксыз йөрү, ягъни гаврәтләрне ачып йөрү һәм намаз укымау. Кайсы зуррак гынах? Намаз укымауның гынахасы 1000 тапкыр күбрәк. 1000 тапкыр күбрәк. Шуңа күрә нәрсә? Намаз вакыты кирдеме? Укы намазыңны. Әгәр дә намазыңда ихлас булсаң, яулыгыңны яптыра. Сөяркәңне оныттыра. Хәмереңне ташлаттыра. Әгәр дә ихластан булсаң. Ул бит хадистәме килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә килделәр бит. Я Расулаллаһ ди, анда фәлән бар ди. Үзе намаз укый, үзе урлый ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Намазында ихлас булса, намазы туктатыр тиздән ди. Шуңа күрә еш кына киләләр, менә яшьләр килә, тегесе бысы килә. Менә ди, безнең белән мәчеткә йөри, намаз укый, ләкин каядыр хәмер эчеп йөри, каядыр тагын зина кылып йөри. Мин аларга һәр вакыт сорау бирәм. Син 5 намазың укыйсыңмы, юкмы? Алар әйтә, укыйм инде, укыйм ди. Мен әйтәм, син 5 намазың укысаң, зина кылып йөри алмасың. Ничек инде ди? Мен әйтәм, син укымыйсың 5 намазың. Чөнки Аллаһ Таала нәрсә дигән Кур'анда? Намаз бузык, яман эшләрдән тыя дигән. Моны кытымый. Димәк, моның намазы намаз түгел. Шулай бит инде. Шуңа күрә намаз безне саклый, ураза безне саклый. Менә бик күп кешеләр, Алла сакласын, шушы укылмаган намазлары сәбәпле, тотмаган уразалары сәбәпле. Байлар
чыгармаган закатлары сәбәпле нишлиләр? Җәһәннәм утына китәчәкләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә, мәсәлән, Әл-Мудәссир сүрәсендә нәрсә ди? Сезне җәһәннәмгә нәрсә китерде ди? Ма сәләкәкум фи сақар. Сақар җәһәннәменә, сақар утларына сезне нәрсә кертте ди? Ни сәбәпле ди? Шуннан соң алар нәрсә диләр? Қалу ләм накун минал мусаллин. Без ди намаз укучылардан булмадык ди. Без бит намаз укымадык ди. Ва ләм накун нут'имул мискин. Без ди мискиннәрне ашатмадык ди. Ягъни закатын, садакасын чыгармаган. Шулай бит инде. Чөнки бар закат, бар садака, бар фарыз садака, ул закат инде. Бар нәфил садака. Монда сүз бармы? Урамда кемдер сорап утырды, бирдеңме, бирмәдеңме? Олгына түгел, син үзеңнең өстеңдә булган закатыңны чыгарырга тиеш. Әгәр дә син закатка туры килсәң, шулай бит инде. Шуңа күрә без намаз укучылардан булмадык. Без закат чыгаручылардан булмадык. Без башка буш сүз сөйләүчеләр белән бергә буш сүз сөйләдек. Без кыямәт көнен ялган дип әйттек. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә фарыз кылган шушы Аллаһның әмерләрен белә торып үтәмәү. Шул ук вакытта Аллаһның харамнарыннан белә торып тыелмау, ягъни Аллаһка итагать итмәү бик күп кешеләрнең утта булуына сәбәп булачак инде. Утка кируенә сәбәп булачак. Әлбәттә, моңа инде күп аятлар китерергә була. Әмма ләкин инде минемчә бу да җитәдер. Безнең чөнки тема алга таба бара. Шулай ук алга таба икейөзлелек. Икейөзлелек, ул инде икейөзлелек гарәп телендә нифак дип атала инде ул. Нифак. Без инде аны мунафиклык дибез, татарча. Әдәби телдә инде мунафиклык икейөзлелек була инде. Мунафиклык, ягъни икейөзле кеше кем була инде? Мунафик була. Шулай бит. Без бит инде синең белән алдагы кайсыдыр дәрестә дини терминнар, төшенчәләр турында сөйләшкән бит инде. Шулай бит, мәсәлән, мусульман, кафир, җахил, анда мушрик. Менә шуларның берсе инде бу мунафик, икейөзле кеше, мунафиклык. Иң беренче кем ул мунафик? Мунафик ул инде безнең гакыйда, иман фәнендә зур мунафик инде ул. Теге ачыктан ачык мунафик ул кем? Ул тышкы кыяфәте белән мусульманлыгын күрсәтә, әмма ичендә күфрлек саклый. Иштән кафир, тыштан мусульман. Тегендә бер йөзле, монда бер йөзле була. Шулаймы? Ике йөзле була. Шуңа күрә мунафик ул үз ичендә күфрлек саклап, үзенең тышына мусульманлыгын күрсәткән кеше була. Һәм беләбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сирасында мунафиклар күбрәк барлыкка килде. Кашан? Мәккәдәме, Мәдинәдәме? Алар күбрәк Мәдинәдә булдылар. Ни өчен? Чөнки исламның көче, исламның дәрәҗәсе, абруе арткан сайын яраклашучылар күбәйде. Шуңа күрә кайчан кешегә дини булу файдалы, выгодны, аның мал-мөлкәте өчен, аның шәхси тормышы өчен, аның мәнфәгате өчен инде шулай бит, аның әйтик иминлеге өчен, әгәр дә инде файдалы икән, аңа бәлки мусульманлыгын күрсәтеп йөрү дә файдалы күрелгәндер. Әмма эштән ул кафир булды. Шуңа күрә мунафиклар, аларның хәлләре Коръәндә бик күп урында искә алына. Ул инде зур проблема булып торды. Шулай бит инде Пәйгамбәр саллаллаһу вакытында да мунафиклар дигән сүрә бар. Аны укый аласыз. Аның тәфсирен укый аласыз. Мунафиклар дигән сүрә бар. Һәм ул сүрәдән тышта инде әле безнең башка сүрәләрдә аерым аятлар килә. Мунафиклар турында. Килә. Мәсәлән, шул ук Бакара сүрәсен Алиф Лам Мим ачсагыз, иң беренче биттә Алиф Лам Мим заликал китабу ла райба фих дип беренче мөэминнәр турында бара бит инде. Ахырына кадәр шул битнең ва улайка хумул муфлихун дигәнгә кадәр улайка аля худам мир раббихим ва улайка хумул муфлихун. Аннарысын күчәбез кафирләргә. Иннал лазина кафару
сауаун алейхим дип Аллаһ Тәгалә дәвам итә. Дөреслектә кафирләр ди, аларга ди барыбер ди, син аларга ди кисәттеңме, кисәтмәдеңме ди, алар иман китермиләр ди. Хатамаллаху аля кулубихим. Алар ди Аллаһ мөхрләде ди, яап куйды аларның йөрәкләрен ди, колакларын, күзләрен ди, аңнарын томалады ди. Аллаһ күшә кафирләрне тасвирлауга, сүрәтләүгә. Аннарысын күшә мунафикларга. Аннан күшә мунафикларга. Кемнәр мөселманнар янына килсәләр, без сезнең белән дип әйтәләр. Инде үзләренең шайтаннарына кайтсалар ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, юк, без сезнең белән, без алардан мыскыл итеп көләбез генә ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә инде, Аллаһ алардан мыскыл итеп көлә ди. Шуңа күрә фи кулубихим марадун фазадахумуллаху марада ди. Аларның йөрәкләрендә авыру ди, һәм Аллаһ авыруларын ныгайта ди. Чөнки алар бит үзләрен иң акыллы дип уйлыйлар. Шулаймы? Асылда алар бит инде исламны дөрес дип уйлыймы? Юк, алар уйлыйлар күфрлек дөрес дип. Әмма ләкин әле алар барып мөселманнарны да нәрсә? Алдап кайтмакчы булалар. Пәйгамбәребезне алдамакчы булалар. Аллаһ бит инде белә. Шулай бит. Аллаһ белә. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә белдертте. Пәйгамбәребез мөселманнар арасында йөргән мунафикларны белде. Ул аларны куып та җибәрә ала иде. Ул аларны кирәк булса юкка да чыгара ала иде. Әмма ләкин ул аларга тимәде, чөнки ул борчылды нәрсәгә? Бөтен кеше аларны мөселман дип уйлады бит. Әгәр дә ул пәйгамбәребез буларны җәзага тарттырса, бөтен кеше кара Мөхәммәд үзенә ияргән иман китерүчеләрне дә җәзага тарта икән дип аларга тимәде. Шулай бит инде. Шуңа күрә инде тышкы аларның шәһадәт кәлимәсеннән иман китерүенә карап хөкем чыгарды. Шуңа күрә мунафиклык бу инде бик куркыныч нәрсә. Аллаһ Тәгалә мәсәлән Тәүбә сүрәсенең 68-нче аятында әйтә. Мунафик ирләргә ди, мунафик хатыннарга һәм кафирләргә ди, Аллаһ җәһәннәм утын вәгъдә итте ди. Һәм алар анда мәңге калачаклар ди. Мунафик җәһәннәмдә мәңге калачак. Ни өчен? Чөнки ул шул ук кафир бит инде. Шулаймы? Әле кафир ул үзенең кафирлеген күрсәтә. Мин синең дустың түгел ди. Миңа ышанма ди. Мин кафир, мин сиңа душман дип пәйгамбәребезгә кылыч күтәреп килде. Тегесе нәрсә? Юк, мин синең белән бергә диде. Мин мөселман диде. Иштән нәрсә? Астан гына явызлык кылды. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мунафик ирләргә, мунафик хатыннарга һәм кафирләргә Аллаһ вәгъдә итте җәһәннәм утын ди. Алар анда мәңге калырлар ди. Аллаһ аларны ди ләгънәт кылды һәм аларга мәңгелек газаплар әзерләде ди. Тәүбә сүрәсе 68-нче аят. Хәтта алай гына түгел. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә мунафикларны сүрәтләгәндә нәрсә ди? Иннал мунафиқина фиддаркил асфали минан нар. Җәһәннәмнең иң аскы нәрсәсендә дидек әле без? Җәннәт өскә таба дәрәҗәләр, аска таба дәрәкә. Дәркул асфал, ягъни иң аскы дәрәкәсендә булырлар ди. Җәһәннәмнең иң аскы дәрәкәсендә, ягъни иң иссесендә, иң кызуында янашаклар мунафиклар. Аллаһ сакласын. Ниса сүрәсе 145-нче аят. Ниса сүрәсе 145-нче аят. Шуңа күрә бик зур гынах, бик куркыныч гынах мунафиклык. Аллаһ сакласын. Ул кафирдән дә куркынычрак, чөнки син кафирне беләсең, кем икәнен, аның уйларын, фикерләрен. Бу әле үзен мөселман дип танытмакчы була. Бигрәк тә менә Мәдинәдә мөселманнар күтәрелгән бер заманда, мөселман җәмгыяте ныгыган бер заманда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәм аның сахабалары мунафиклардан бик күп зыян күрделәр инде. Бик күп аларның ничек әйтергә инде, этлекләрен күрделәр. Бөтен менә бу фитнәләр башында сахабалар Пәйгамбәребез үлгәннән соң да бит инде фитнә башларында торды менә шушы мунафиклар инде. Аллаһ сакласын. Шуңа күрә мунафиклык ул бик куркыныч әйбер. Шулай ук инде кайбер кеше, тагын бер куркыныч бәла инде, кайбер кеше ул мунафик булмаса да, аның сыйфатларында
мұнафиқларға хос болған сифатлар болырға мүмкін, қалырға мүмкін. Міне бұл дағын бик қорқыныш хал. Яғни ол шыннан да ол бәлки Аллахқа, ахиретке шанадыр. Шулай бит инде. Ол мұсылман, намазында оқи, ғибадетінде қылар, ләкин аның үз-өзін тұтышында, аның хылқында, аның бар мұнафиқ шалымнары. Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям нәрсе дейді, қай бір хадислерде енді үш дейді, мұнафиқның сифаты, қай бірлерінде дүрт дейді, һәм мұсылман дейді, шушы сифатлардан арынмыйшы, бұл сифатларны бітірмейші өзінде, мұнафиқлықтан арынмас дейді. Демек, әгер де кімдедір бұл сифатлар қала екен, демек, бұл кішіде нәрсе қала? Мұнафиқлықның сифатлары, мұнафиқлықтың көп мүдір үліші қала. Бәлки ол біз аны кәфір деп айта алмайбыз, сөзде жоқ. Бәлки ол шыннан да мұсылман, гүнахлы мұсылман болып болыр. Ләкин пока ол өзінде бұл сифатларны бітірмей, анда шушы мұнафиқлық сифаты қалашақ. Һәм Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям енді санап кетті. Шулай бит енді сөз сөйлесе алды дейді. Алдашу ол мұнафиқлық сифаты. Чөнки мұнафиқлар алдаған бит енді. Шуңа күрә Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллямнан сорадылар бит, мұсылман саран болырмы? Болыр. Мұсылман қурқақ бола аламы? Бола ала. Мұсылман ялғаншы бола аламы? Жоқ дейді. Мұсылман ялғаншы бола алмайды дейді. Шуңа күрә алдашу ол енді бик қорқыныш бір. Аннары соң енді Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, әманат алса хиянат итәди. Мәсәлән, әманатка нәрсәдер алды, яки сүз алды мәсәлән, аңайттылар, бір кемгә дә әйтмәм аны ди. Ул аны чыкты да сөйләде, тегеңә, секретларны сөйләде инде. Шулай бит. Яки мәсәлән, ниндидер әйбер алды да әманатка, ихтибар бирмәде. Тырышмады ул әманатны сакларга, яки хуҗасына тапшырырга, яки саклап торырга, һәм нишләде? Әманатны югалтты. Әманатка хиянат итте. Шуңа күрә бу да мунафиклык. Һәм инде шулай ук Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям килешүне бозуны әйтте инде. Килешү бозу. Мәсәлән, без килештек бит инде, кул кысыштык, китте дәген килешүне бозды. Булды. Килештемне, килешмәде, кеше бит нишанычлы булырга тиеш. Мәсәлән, килешкәнбез икән, ул инде килешүне бозды диде. Һәм шулай ук бар вәгъдәсендә тормады ди. Вәгъдә бирде, ләкин вәгъдәсендә тормады ди. Биргәндә үк белеп бирде инде. Тормайшагын. Мәсәлән, әйтеп, "Всё, мин ди вәгъдә әйтәм" ди. Инде алдан ук нәрсә? Белә иде инде вәгъдәсендә тормауын. Шуңа күрә андый нәрсәләр бар инде. Алла сакласын. Алга таба тәкәбберлек. Тәкәбберлек. Безнең әле 6-7 минут бар. Тәкәбберлек. Тәкәбберлек беләбез инде, ул үзе яхшы сүз. Тәкәбберлек ул начар сүз түгел. Без аны инде әлбәттә теге яхшы иттереп тәрҗемә итмибез. Һәм тәкәбберлек дигәч, шундук бездә негатив килеп туа, шулай бит инде. Әмма ләкин тәкәбберлек ул негатив кемгә карата? Кешеләргә карата. Ягъни кешеләр хакында тәкәбберлек ул начар. Әмма бер генә бер затка тәкәбберлек килешә, ул кем? Аллаһ Тәгалә. Чөнки тәкәббер ул кәбир сүзеннән алынган. Зур, бүйек дигән сүз. Аллаһу әкбәр дибез. Шулаймы? Аллаһ барысыннан да бүйек дибез. Һәм Аллаһның күркәм, аның бүйеклеген, аның камиллеген күрсәтә торган 99 исеменең берсе Әл-Мутакаббир. Хашр сүрәсендә килә, шулаймы? Әл-Мутакаббир, ягъни Аллаһ Тәгалә тәкәббир, ягъни ул бүйекләнергә лаеклы зат. Башка затларга тәкәбберлек ярамый, килешмей. Ул Аллаһның сифаты. Әмма кешеләргә килгәндә тәкәбберлек кашан нәрсә? Кашан кеше үзен башкалардан үстен күреп, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямнан сорадылар бит инде. Пәйгамбәр әйтте бит, саллаллаху алейхи ва саллям, йөрәгендә тузан бөртеге кадәр генә тәкәбберлеге булган кеше дә җәннәткә кирмәс диде. Шулай бит. Һәм инде бер кеше сорады, "Я Расулуллаһ, әгәр дә кеше киеме чиста, аяк киеме, аяк сауты матур булуны теләсә, бу да тәкәбберлекме, ягъни матур итеп киенү, ниту?" Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям, "Юк" диде, Аллаһ та күркәм, һәм күркәмлекне ярата, әмма тәкәбберлек ул хаклыкка каршы чыгу һәм кешеләрне кимсетү диде. Менә бу ни? Мәсәле, определение. Тәкәбберлекнең төшенчәсе хадистә килде. Хаклыкка каршы чыгу, ягъни Аллаһ шайтанга баш идиде, ул әйтте, "Юк" диде, "Мин имим" диде. Шулаймы? Аллаһ намаз укыды, бу әйтә, "Юк, минем укыйсым килми" ди.
Аллах ураза тотты, юк, тотмыйм ди. Аллах закатыңны бирде, юк, бирмим ди. Аллах әтиәнеңне изгелек кыл, юк, кылмыйм ди. Бу тәкәбберлек. Шулай бит инде. Шуңа күрә тәкәбберлек ул хаклыкка каршы килү һәм башкаларны кимсетү. Син алардан акыллырак икән, син алардан белмим матуррак икән, син алардан әйбәтрәк икән, син алардан иманлырак икән, син алардан изгерәк икән дип башкаларны кимсетү, үзеңне күтәрү, масаю. Менә бу тәкәбберлек була. Шулай бит. Тәкәбберлек, Алла сакласын, ул бик күп җәһәннәмгә кирүчеләрнең сыйфаты булачак. Бик күп җәһәннәмгә кирүче кешеләр тәкәбберлекләре сәбәпле керәчәк. Хәтта ул бит менә хакыйкатьне танымауда да, нигә хакыйкатьне танымады шайтан? Тәкәбберләнде. Масайды. Аның буйсынасы килмәде. Фиргаун кафирләрнең кафире. Иң кешелек тарихында иң зур кафирләрнең берсе кешеләрдән. Ул Фиргаун. Фиргаун яшәде Муса пәйгамбер белән. Муса галейхиссалам килде, ике кулын селкеп түгел. Ул килде мугъҗизалар белән. Шулай бит? Аның мугъҗизалары Коръәни Кәримдә искә алынды. Һәм шушы мугъҗизаларны Фиргаун үз күзе белән күрде. Ул үз күзе белән күрде, әйтик, саранча өйренең килүен. Bütün нәрсәне ашап юкка чыгарып, соңыннан Муса дуга кылганнан соң аның китүен күрде. Ул күрде бакаларның килүен өйре белән, bütün җирдә, bütün тишектә, bütün җирдә бака акыра кешеләр саташа башлады, шаша башлады. Муса галейһиссалам дуга кылды, китте, тәкәбберләнде. Юк, мин сезне азат иттем диде. Шулай бит инде. Менә шулай иттер. 1 2 3 4 5 6 7 8 мугъҗиза килде. Күрде, каннарга канга әйләнде. Кулын чыгарды, ай кебек балкыды. Моны күрделәр. Һәм иң зур мугъҗизасы нәрсә? Таяк. Йыланга әйләнә торган таяк. Ул заманда сихерчелек күбәйгән иде. Һәм Фиргаунның көче аның ставка ясады ул сихерчеләргә. Сихерчеләр кешеләрне куркытып тордылар. Ничә дистә сихерчеләре бар иде аны. Ул шуларны ашатып, ишертеп, карап тора иде. Һәм Муса галейхиссалам шуларга вызов ясады. Шулаймы? Бер үзе. Һәм курыкты бит. Курыкты, баулар йылан кебек селкенә башлагач курыкты, ләкин Аллаһ Тәгалә белде. Ул бит бау кеше күзенә генә йылан булып күренә. Ул ялган иде. Сихер бит ул ялган. Һәм нәрсә диде? Кулна ла тахаф. Шул вакытта Мусага ди, әмер бирде, курыкма. Кулың уң кулыңда булганны ташла ди. Һәм таягын ташлады, таяк шын йыланга әйләнде. Йылан кебек нитмәде, күзләрен сихерләмәде, настоящий йыланга әйләнде. Йылан теге шишуясы белән, аның белмим, система пищеварениесе белән, күзләр белән, ниләр белән. Һәм шул вакытта простой кешеләр генә түгел, сихерчеләр профессиональ күзлектән күрделәр. Бу таяк шыннан да йыланга әйләнде. Һәм сәҗдәгә төштеләр Аллаһка. Шулай бит инде. Менә Муса бит Фиргаун бөтенесен күрде, ләкин нәрсә? Тәкәбберлек. Минлек башын идертмәде. Һәм менә бик күп күферлекнең нәрсә? Асылында тәкәбберлек тора. Бик күп атеистлар бүген пәрмәпәр ислам белән талашалар, Коръән белән талашалар. Бик күп кешеләр бүген гыйбадат кыласылары килми. Башкасы тәкәбберлек сәбәпле. Хәтта без ниндидер галимнәр түгел, без гади муллалар мәҗлесләрдә күрәбез. Кешенең киреләнеп утыруы шундай. Кирәкмәгән җирдә дингә каршы чыгулары, күп җирдә тәкәбберлек. Алла сакласын. Һәм беләбез хадис, без аны ул хадисне инде күргән идек, бер үткән идек ахыр. Абу Хурайра радиллаһу анһудан килә, ничек итеп бер вакыт ни белән җәннәт белән җәһәннәм сүз көрәштерә башлыйлар. Исегездә индеме? Шунда бит инде Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аларны юата һәм нәрсә дип әйтә? Анти азаби, ягъни җәһәннәмгә әйтә, син минем газабым ди, у'адзибука ман ашау мин ибади, мин үзем теләгән бәндәләремне синең белән газаплыйм ди, һәм җәннәт белән инде нишли сөендерә. Һәм шунда бит җәннәт нәрсә ди? Миңа җыен фақирләр, җыен мискиннәр керәләр ди. Җәһәннәм әйтә инде, миңа ди тәкәбберләр, залимнәр керәләр ди бит инде. Шулай бит. Шуңа күрә менә җәһәннәмнең сыйфаты аңа инде тәкәббер кешеләр,
zalimler керәләр. Шуңа күрә kullu utullin jawazin mustakbir дип килә инде хадистә. Явыз булган, менә шушы тәкәббер булган кешеләр керәләр дип әйтелә инде. Тәкәбберләр керәләр. Шуңа күрә бу инде нәрсә? Тәкәббер кешеләрнең урыны җәһәннәм инде. Хәтта Коръәни Кәримдә дә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Җәһәннәм тәкәббер кешеләрнең урыны түгелмени ди. Тәкәббер кешеләрнең урыны түгелмени ди. Шуңа күрә бик күп аятлар бар. Зумара сүрәсе 60-нчы аят тәкәббер кешеләрнең урыны дип әйтә. Әл-Ахқаф сүрәсе 20-нчы аят. Ән-Назиғат 37 һәм 39-нчы аятлар. Менә шуңа күрә булар инде барысы да шушы тәкәббер кешеләрнең кайтасы урыннарын күрсәтә. Раббим Аллаһ безне сакласын тәкәбберлектән һәм Аллаһның ризалыгына ирештерә торган сүзләр, гамәлләр, сифатлар бирсен иншалла. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.